алып барыла бул тамаша стилде күнү-түнү шалтыраталар, була итерге керек, була итерге керек, иш алып барылган көрүнө һәм көптөнөн. Биринчиден минем менә бул ТМТВ каналы турунда да айтасы килә, биз гастролдар менен йөрөйбүз, башка региондорго йөрөйбүз һәм бик күп карала турган каналга айланды. Мен мага бик шатмын, мен сизни тәбрик итем. Чинки, мәсәлән, Башкортстанда без атна буена булдык һәм бер нишә нуктада булдык, анда бөтен җирдә тәбрик буена сезнең канал күрсәтеп тора. Каралар. Алар да хабардар, шушы икесе була торган зур чара менен дә хабардарлар. Алар да шалтыраталар, борчылалар. Мин бу чарада 4 номинацияда тәкъдим итәм. Анын беренчеси иң яхшы җырчы, икенчесе иң яхшы җыр, өченчесе оригиналь тема, дүртіншісі дәрсәлі ямана. Тәмлі краш номинациясында сен ел білсе. Әй, но дүрсіңін айткенде, мен мәлекеген аптыраштада қалдым. Бик көп номинацияларда. Дүртсінің бірсінде болса да жеңірмін деген зор үміт білән яшап ятам әлі мүлі бүгінгі күнде. Алла берген болса.